Akbars Bank Tatar Multfilm birleşmesi takdim eder. Akbars. Qozon ming asırlık tarixi bulgan merkezimiz. Өзінің данлы өткенін сақлы білуші халық yaşagan бұрынғы қала. Татарстан туғрасындағы қанатлы барс. Ғұрур Акбарс. Республикабыз биіклігі символы. Көп ғасырлар бойына ол халқыбыз рухы сағында тұра. Туғрада сүретләнгән қып-қызыл қияш яқты киләчәккә өмет, ышаныч символы. Барысының атларга дип талпынган аягы Татарстанның яңарышка омтылуын күрсәтә. Канатларындагы 7 каурые аның җирдә һәм күктә безнең яклаучыбыз булуын аңлата. Туградагы алтын төс туган ягыбызның иксез-чиксез байлыгын сүрәтли. Яшел рухи яңарыш төсе. Ә инде ак төс уй-хыялларыбызның сафлыгы, паклыгы турында сөйли. Тирән катламлардан кара алтын чыгарыла, кырларында күкрәбиген үсә. Атаклы КамАЗ машиналары да җитештерелә бездә. Бер артлы яңа йортлар сафка баса. Кеше мәнфәгатьләре турында кайгыртып яшиләр биредә. Ак диварлы шал Кремль, Сөембикә манарасы, Казан халкының тарих битләренә кереп калган Ғорур ханбикәсе Сөембикә турында якты хатирә ул.
Ey, ямлы сабан туйлары, шырлар аша үтіп, үзенең миллилеген жуймаган бұрынғы бәйрәм. Жаннарны пакләгән, рухларны яңартқан, яшәү көче өстәгән халык бәйрәме син. Җырла, бие, уйна, күңел аш, халкым. Бөек татар шагыйре Габдулла Тукай. Милли әдәбиятыбызның иң якты йылдызы. Юк, балкыр ул йылдызым, сүнмәс аның алтын нуры. Байтак адашкан жаннарга юл күрсәтер якты туры. Азат рухлы шагыйр, тиңнәр булмас сиңа, жан авазың һәр вакытта, жан азыгы миңа. Бөек татар композиторы Салих Сәйдәшев. Нинди гаҗәеп моң синең көйләреңдә. Халык күңелен мәңгелеккә сир иткән, иң самими хисләргә кагылган моң. Татар театры, син бөек сәхнә сталарының тавышларын үзеңә сеңдергәнсең, иҗатларына канат куйгансың, җырлаткансың да, җылаткансың да. Шәләк. Җырла, бие, уйна, күңел аш, халкым. Бөек татар шагыйре Габдулла Тукай. Милли әдәбиятыбызның иң якты йылдызы. Юк, аты даһие милләттәшебез Рудольф Нуриев. Казан университеты. Бөек ачышлар бишеге. Күпме язмышларны, буыннарны бергә бәйләгән атаклы уку йорты. Нинди генә бөек исемнәр яктыртмый синең тарихыңны. Казан спорт чемпионнары тәрбияләгән шәһәр. 2013 елгы универсиада башкаласы. Горурлыгыбыз Ак Барс хоккей командасы.
саубуллашасым килми. Biz senin bile savunlaşmıyız da. Min her vakitte yenişende. Tataristan jilin qanat astımalı. Min sizning bilen gel birge. Sen anın motor kileşegi, yaktı ışanışı, halkının ümitlerini oqlap, bilimli, selamet, akıllı bulup